Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-TV.ru сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Анда 15 яшы тулган һәркем катнаша ала. Бүген сезнең игътибарга Рөстәм мәчете имам хатибы Исмәгыйль хәзрәт Биккинин яздырып җибәргән вагазны тәкъдим итәбез. Ул мунафиклык хакында булыр. Кадерле җәмәгать мөэмин мөселманнар. Әлбәттә, мунафиклык ул яман шир. Һәм дә нафака дигән сүз әле ул ғараб тілінден тонил деп те тәржіме етілі. Емрам деп те тәржіме етілі. Емрам кім ол жамаат? Сенің қаршында шушы тешікке кіріп кетті, сен үлесі ол менен шушында yok, ол тігі тешіктен шығып, енді қашқан, әлі қашан. Сен үлесі мунафиқ, сенің қаршында басып тұрмай, мұсылман басып тұра деп. Мына ол қардашыбыз деп, сен әмәнәт тапшырасың. Яги ақшасын бурышқа бересің, сен аны келеші түзейсің, ләкин ол келешінің үтәми сыфатлы рәвештә. Кадерле җәмәгать, иманлы кеше бу мәсьәләдән ерак булырга тиеш. Һәм дә һичшиксез Аллаһ Субханаһу ва Тәала безне яман сыфатлардан сакласын. Бер яктан иман Аллаһны тану, шәригатьне белән танышу, Кур'ан белән танышу, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям танышу ул зур Аллаһтан бер рәхмәте һәм дә ниғмәте. Ләкин дә аның каршында бер җаваплылык, иманның икенче ягы кафирлек түгел җәмәгать, мунафиклык. Шул сәбәптән сахабалар мунафиклыктан курыкканнар, шушы мунафиклык хисе аларның йөрәкләренә кирмәсен дип. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның сахабалары шулай ук кеше мунафиклыкның бер сыйфатын итеп күргәннәр, хәтта зур мунафиклыкның да сыйфатын итеп күргәннәр. Әгәр дә кеше иртәнге намазда мәчеттә булмаса, әгәр дә без шушы кагыйдәгә карап бер үзебезне сыйфатласак җәмәгать, күбебез иман әһелләре иртәнге намазны мәчеттә укымыйбыз җәмәгать. Әлбәттә, өебездә торабыз, укыйбыз, тәһарәтен алабыз, Аллаһ үзе кабул итсен. Ләкин дә менә сахабалар дәрәҗәсендән без нихәтлек ерак икәнлегебезне без күрергә мөмкинбез. Нихәтлек алар үзенә карата тәләпшән килгәннәр, тәләпшән булганнар җәмәгать. Шуңар да һичшиксез һәрбезгә Аллаһ Субханаһу ва Тәала тәүфиқ, иман белән яшәрлек бирсен, мунафиклыктан сакласын. Шул ук вакытта кешене мунафиq дип дәшү җәмәгать безгә тыела. Ул кешене кафир дип дәшкән рәвештә бер тиң булып тора. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, әгәр дә кемне дә булса бер имансызлык белән, кафирлек белән гаип итсәгез, яки синең сүзең аңар барып ирешә ди, әгәр дә ул хаклы булмаса шушы сүзгә әйтүчегә кире кайта. Чөнки без беркемнең дә күңелен ачып карый алмыйбыз. Ул мусульманмы яки мусульман түгелме? Мунафиqмы яки мунафиq түгелме? Сыйфатлар ул җәмәгать аңлатылган безгә хадисләрдә ва аятләрдә, без аны эшләмәсен өчен, кешедән таләп итер өчен түгел җәмәгать. Шуңарда һичшиксез, әгәр дә без кемне дә булса ачыктан ачык гынах кылучыларны күрсәк, ялганчыларны күрсәк, без әйтә алабыз, фасык, гынах кылучы, ачыктан ачык. Ягъни гынахлы кешеләр дип әйтергә мөмкин. Ләкин дә имансызлыкта, күфрлектә, мунафиклыкта аларны гаипләргә җәмәгать ул нахак сүз булып тора. Шул ук вакытта да, кадерле җәмәгать, бар шундый кешеләр кайсылары күңелендә Аллаһка ышанып яши. Намазын үтәми, ләкин дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кабул итеп, пәйгамбәр итеп, мусульман итеп үзен кабул итте. Ләкин безнең арабызда үзен мусульман итеп күрмәгән. Без дә аларны имансызлар дип әйтмибез. Аларга мусульман хөкеме тарала иншаллаһу тәала. Кадерле җәмәгать, бездән иншаллаһу тәала тырышлык, изгилектә һәм дә гамәлләребезне төзек кылуда һәм Аллаһ каршында күңелебез чиста булуны. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәала безнең тышыбызда да, сүзебездә дә булган эшләрне белә, күрә. Ләкин дә шул ук вакытта күңелебездә булган теләкләребезне дә ачыктан ачык Аллаһка мәгълүм булып тора. Фасаллаллаху аля хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.
Җомга көнебез мөбарәк булсын. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.